Алдагы кытлау сәламен без Мәскәү шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 25 яшьлек матур юбилейлы туган көнен Иске Атлаш авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Уразлин Руслан Халит улы каршылый. Аны матур юбилей тантанасы белән ихластан әти-әнисе Халит, Гүзәл, апалары Римма, кияүләре Рәшид, туганнары Зарина һәм Самир кытлылар, Саҗидә һәм Рәшидә әбиләре, Салиховлар гаиләсе, Рамил, Настя, Тимур һәм Марсель да бик теләп бар теләкләргә кушылалар. Безнең якыныбыз 25 ел элек тәүге авазын дөньяга салган иде. Балабыз тугач без әти-әнисе шатландык, канатланып йөрдек. Чөнки ул безнең киләчәктә таянычыбыз да, терәгебез дә булыр дип өметләндек. Аны нәселебез дәвамчысы итеп күрдек. Тиешле тәрбия биреп, чын ир-атларча үстерергә тырыштык. Мәктәпне тәмамлап, улыбыз Тольятти шәһәренең Россия дәүләт социаль университетында белем алды. Кулына дипломын алгач Калининград шәһәрендә разведка ротасында хезмәт итте. Хәзерге вакытта Мәскәүдә эшли. Кадерле безнең яраткан улыбыз. Бүген сиңа 25 яшь тула. Бу тормышның, гомерләрнең иң дәртле, иң гүзәл мизгеле. Киләчәктә барлык алдыңда куйган хыял максатларыңа ирешеп, гаиләңдә тынычлык, бәрәкәт тантана итеп яшәргә насыплар кылсын. Эшеңдә казанышларың биек булсын. Онытма, төрле чакта да сиңа терәк булып торырга без хәзер балам. 25 тула бүген, иң якын кешебезгә. Шуңа күрә микән әле шатлыклы бүген безгә. Дәртле һәм канатлы чагың, дөрләп кенә яшисе. Бу дөньядан ямен табып, тәмен татып яшнисе. Синең белән гомер буе булсак иде бәхетле. Ясын 100гә кадәр яшәп тойырга рәхәтне. Юлларыңда синең зинһар киртәләр очрамасын. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт өйләреңне тапмасын. Кытлап юбилеең белән олы бәхет телибез. Синнән дә якынрак кеше безнең өчен юк дибез. Кадерле Руслан Халитович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы җыр кабат бары сезнең өчен яңгырый. Алтаңнарның сүйін орын сиңа Бүләк итәм туган көнеңдә Сөйіп үтсен гомер юлың Нур балкысын һәр чак йөзеңдә Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем Ак бәхеттән торсын тормыш юлың Шуны тели бүген йөрәгем Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем Ак бәхеттән торсын тормыш юлың Шуны тели бүген йөрәгем Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа Бүләк итәм җаным җылысын Бәхетләрнең юллар алып килсен Синең өчен иң алысын Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем Ак бәхеттән торсын тормыш юлың Шуны тели бүген йөрәгем Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем Ак бәхеттән торсын тормыш юлың Шуны тели бүген йөрәгем
her şak yazlar bulsun. Şeşek atsın süyügüllerin, tuğan günün kutlu bulsun sinen. Gül şatlıkta ütsün günlerin. Tuğan gününe şuşu jırın sina bülegin. Ak bäxitten tursun turmuş yolun, şunu tili bugün yüregim. Tuğan gününe şuşu jırın sina bülegin. Ak bäxitten tursun turmuş yolun, şunu tili bugün yüregim. Ak bäxitten tursun turmuş yolun, şunu tili bugün yüregim.